Иске газеттерде халық язмышы ил тарихы. 1939 елдің мартында Коммунистар партияның 12-нче съезы үтә. Телеграф агентлыгы хәбәр итүенчә, оның карарларын өйрәнү массовый төс ала. Йорт хуҗабикеләре ситтә калмый әлбиттә. Мәсәлән, Өфелә агитатор Иптәш Абдулов йорт хозяйкаларына Иптәш Сталиндың докладын һәм башка материалларны пропагандалай. Сиддикова Фәридә әбей халык ара хәлләргә һәм агрессорларның планнарына тукталып, әгәр дошман безнең илгә һөҗүм итәргә теләһә, Совет халкы тарафынан каты отпор алыр. Минең Арысландай 2 улым бар. Улар ватаныбызны хакларга барырга һәр вакытта әзердер дип белдерде тиелә Телеграф агентлыгының кыска хәбәрендә. Ул шулай булгандыр да, чөнки нәкъ ел ярымдан һуң бөек ватан һугышы башлана.